Зөлфәт Ибрагимов Курбанов Рамилгә оттырган иде. Курбанов Рамил кая? Ул җиңде аны, Нургалиев Раил җиңде. Күз тимәсен, а Нургалиев Раил кем ул? Ул Татарстанның һәм Россиянең атказанган спорт остазы. Дөнья чемпионы, Европа чемпионы, Татарстанның 10 тапкыр абсолют батыры. Понимаете? Аның кебек менә бар монда только Айдар Хайрутдинов, легендарный. Менә ике Теләчедә шундый батырлар бар. Игътибар белән карыйк. Бу җиңүче абсолют батыр булачак. Бу кульминационный момент Сабантуя. Мараков тырбап алды. Нургалиев калды, Нургалиев. Күп кешеләр күтәрде. Нигә аның кызылы Мараков түгелмени? Кызыл күтәреп алды бит. Айрат Айфетдинов, мин күреп бетермим әллә? Өскә күтәрелде ул бит әле абый, өскә. Аста бит Нургалиев калды. Зинһар комментировать итегез, нык иттереп, яме. Сез бит үзегез көрәшче җегет. Чемпион калган кеше. Пока исәп ничек? Исәп бергә Нургалиев Рамил файдасына. Егетләр, чиябез әйдәгез. Батырны чиябез. Теләче Сабантуеның быелгы батыры булып Нургалиев Раил калды. Рәхмәт аңа. Что и требовалось доказать. Батыр калды.